Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah-u Teala'nı maqtıyız, zorlıyız, danlıyız, bizge bergen barşa rızıkları için, şu iman baylığı için, hem barşa nimetleri için, türübüzden çıkan salavat şerifler Peygamber sallallahu barıp, ruhuna barıp erişseydi. Elhamdülillah, Ramazan ayına eriştik. Murazatlara tırışağız, izgilikler kılırıq, Allah da kabullardan kılsın. Hem biz şu Ramazan ayı derslerin devam etəbiz. Bugünkünde biz murazat tutabız dedik bitinde. Biz bilirge tiyişli urazanı nindi ameller buza yokka şağır, anulir veydi. Biz aldağı derste söyleştik, tüp maksatı ol takvalık dedik, şulay bil. Günahlardan tıyra tiyiş. Hem ayttık, eğer de biz şu günahlardan tıyılmayız iken urazabızın savabı bulmayı. Bari tek uraza tuttu degen galışık alabız, farzını ötegen bulabız. Hem selametlik anına faydası bulurğa mümkün, ama ecirsiz, savapsız kalırğa mümkün biz kıyamet gününde. Әлі шулайық бар, уразабызны инде ғümüмен galışkı da куймай тұрған, шулай бит инде юққа шығара тұрған тағы да инде әжірсіз генә әйтү түгел, ғümüмен фарызны үтәмәгән булуыбызга китерергә мөмкин, әгәр дә без белә торып, шушы уразап буза торган гамәлләрне кылсак. Шуңа күрә без белергә тиешбез, менә нинди гамәлләр уразаны буза. Иң беренче инде, иң куркынычлы дигәндә, аның гынахы да зур, һәм шулай кафараты да бик шундый авыр. Иң каты буза торганы ул якынлыклы, ягъни хатын белән яки ир белән, иребез белән яки хатыныбыз белән инде йоклау җинси мөнәсәбәткә керү. Рамазан аенда, ягъни шушы иртәнге намаз белән кояш батканча без тыелып торырга тиешбез. Якынлык кылу белән җинси мөнәсәбәткә керүдән. Кайбер кешеләр теге аңлап бетерми, Рамазан ае буе якынлык кылырга ярамый. Юк, бу хата. Шушы акшам намазыннан соң сәхәр тамамы хатлык инде рөхсәт ителә. Әмма тыйыла көндүзге вакытта, менә шушы сәхәр тамамнан алып, иртәнге намаздан дигәндә кояш байганча акшамга намаз. Ягъни шушы көндүзге вакытта гына, кич белән төндә инде рөхсәт ителә. Һәм кеше көндүз менә белә торып инде ярамаганлыгына, Рамазан аены белгәнлегенә карап, шушындый гамәл кыла икән, бу беренчедән инде уразасын боза. Икенчедән инде ул гынах ала. Өченчедән нишләргә тиеш, каза кылырга шушы көннән. Дүртенчедән кафарат кылырга, бишенчедән тәүбә кылырга. Карагыз, 5 гамәл бу кешегә. Ураза да бузыла, гынах та ала, шулай бит. Әле аңа араб әле ул кафарат та кылырга тиеш. Ягъни кафарат нәрсә ул? Әгәр дә шушы хатыны белән инде яки ире белән белә торып инде йоклады икән Рамазан аенда инде, ул бу көне өчен каза кылырга тиеш. Һәм әле берәр кылны азат итәргә тиеш. Хадистә ничек килде бит инде, шулай бит. Бу хадис нигезендә инде, хадис бик озын инде, сахих хадисләрдән, шуңа күрә бер кеше бит инде халак булдым дип Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәллям Рамазан аенда ди, хатыным белән йокладым ди. Шахватымны инде түзә алмадым ди. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва сәллям нәрсә ди? Кыл азат итте. Бу көндә кыллар не актуальны, шуңа күрә аның турында инде без сөйләп тормыйбыз. Икенче инде рәттән 60 көн ураза тотты. Кемдә кем Рамазан аен тотала икән, димәк ул 2 ай уразада тоталар. Шуңа күрә монда инде 2 ай ураза торган тиеш. Әгәр дә инде берәнди авырту, гызыр сәбәпле инде тоталмый икән, ул 60 мискинне инде нишләтергә тиеш? Ашатырга тиеш. Менә нинди куркыныч ни. Һәм бу кеше дә әйтә, мин дә теге 2 ай уразада тоталмыйм, 60 мискинне ашаталмыйм. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва сәллям инде финник, хөрмә китереп бирәләр дә, менә моны өләште. Миннән дә мохтаҗрак кеше бармы монда ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва сәллям елмаеп куя, кайтып гаиләңне ашат. Шушы кеше инде бик теге фәкыйр булган була инде. Һәм менә шушы хадискә таянып инде алимнәр әйтте, әгәр дә кеше менә җимак дип аталган якынлык кыла икән, шундый зур гынах кыла икән, ул менә шушындый тәртиптә, шушындый гамәлләр эшләнергә тиеш, шушы гынахтан үзен чистартыр өчен, арыныр өчен. Икенче уразаны буза мәни чыгу. Әгәр дә
үзең чыгарасың икән инде, мәнине инде белә торып, синең уразаң бозыла һәм инде сиңа каза кылырга кирәк. Әгәр дә инде ул йокыдан турып чыксаң инде, мәсәлән, йоклап яттың, уяндың, төшләнеп киткәнсең син. Ул вакытта инде галимнәр әйтә, уразаң дөрес, уразаңны инде дәвам итәргә кирәк һәм сиңа инде каза да кылырга кирәк. Чөнки инде монда синең үзеңнән тормый бу мәсьәлә. Шулай бит? Син йоклап яттың, уяндың, чыкты икән, бу синнән тормый. Бу инде Аллаһтан тәкъдире, монда инде уразаны дәвам итәргә кирәк. Әгәр дә инде үзең чыгарсаң анда, Аллаһдан да төрле фәхиш кинолар карап анда, инде төрле уй фикерләр белән инде, белә торып та Рамазан аенда инде шахваткә бирелеп инде белә торып эшлисең икән, бу вакытта инде син гөнаһлы да буласың һәм сиңа шушы көнне инде каза кылырга кирәк. Һәм өченче уразаны бозучы инде ул ашау һәм эчү. Монысы инде бөтенебез беләбез, шулай бөтенесе инде ашау эчүдән тыела. Шулай бит ашау эчү белә торып инде ашыйбыз икән, безнең инде бу көнебез инде бозыла. Һәм монда шулай инде галимнәр арасында хилафи мәсьәлә инде, ул теге безнең Хәнәфи мазһабында инде кыяс кылалар шушы алдагы хадискә, әгәр дә кеше белә торып бер көннән калдыра икән инде, аңа шулай җәза каралганда ул бер көн өчен 60 көн рәттән ураза торырга тиеш дип шушы хадискә кыяс кылалар инде. Калган галимнәр әйтә инде, калган мазһаб әһелләре алар инде бер көн генә каза кылырга тиеш ди. Бер көнен буза икән ди, бер көн белә торып уразасын буза икән ди, ярамаганда гына, моны ашыйсы килеп инде ашарга кирәк, түзә алмыйм мин дип теге белә торып буза икән, ул каза кылырга тиеш бер көннән өчен бер көн инде. Алар әйтәләр инде, теге монда бит хадистә теге күрсәтелә җимак турында, якынлык кылу турында, ашау эчү турында бер нәрсә дә юк. Шуңа күрә инде без кыяс кыла алмыйбыз дип, башка мазһаб фикере буенча алар бер көн өчен бер көн генә каза кылырга тиеш диләр инде. Һәм инде дүртенче галимнәр монда инде шулай кыяс кылар, чагыштыралар, менә бу туклыклы организмны дип тукландыра торган, көч-куәт бирә торган уколлар, системалар алу. Әгәр дә инде витаминный дип инде, анда глюкоза, менә көч-куәт бирә торган, канга керә торган уколлар була икән, безнең бит инде ризык ашагач файдалы элементларны алып ул канга китә, шулай бит. Шуңа күрә дә әйтәләр, майлыны ашамагыз, кан холестерин белән тулып, канның теге кан тамырлары инде шу холестерин белән капланып, кан йөри алмый башлый, ягъни без нәрсә ашыйбыз, канда да шул була. Ягъни безнең нәрсә ашыйбыз, ул канга керә. Һәм шулай бит глюкозалар шушы канга кергәч, уларга глюкоза булсымы, витамин булсымы, венага кадыйбыз икән, укол яки системалабыз икән, ул безгә көч-куәт бирә икән. Шулай бит ул инде уразабызны буза. Шуңа күрә галимнәр әйтә, көч-куәт бирә торган, витаминный, шушы глюкозалы, венага кадала торган уколлар инде уразаны буза, моннан инде нитеп тыелып торырга кирәк. Әмма әгәр дә инде теге анестезия дигән обезболивающий теге уколлар менә теге тир астына гына кадала бит инде. Мәсәлән, менә теш мәсьәләсе буенча инде күп сораулар бирәләр. Теш алдырырга ярыймы? Теге теш алдырганда, тешне яматканда теге местный анестезия куялар бит инде, теге наркоз дип йөртәләр инде укол белән шушы җиргә генә. Галимнәр әйтә, бу уразаны бузмый, чөнки бу беренчедән инде ашказана керми, канга китми, ә ул местный гына теге авыртуны баса, бу уразаны бузмый диләр. Шуңа күрә теге әгәр дә уразада икән, чыдап булмый икән, теш алдырырга кирәк икән, инде без галимнәр рөхсәт итә тешне алдырырга, әмма сакланырга кирәк, шушы канманда башка элементлар эшкә китүдән чыгарып торырга кирәк инде. Һәм шушы местный җиргә, тешкәме, башка җиргәме обезболивающий дигәндә теге авыртуны баса торган уколлар рөхсәт ителә. Чөнки бу тукландыра торган, көч-куәт бирә торган түгел диләр. Шушы кадаган җирне генә авыртудан баса торган уколлар диләр. Шундан соң әле безнең буза торган гамәл уразаны инде ул да булса, әгәр дә эш авырта икән, шулай бит кайбер вакытта бит уразаттан соң эш авырта яки кичтән бер нәрсә ашасаң эш авырта. Һәм без беләбез, әгәр дә теге кысыкны чакырып кысып чыгарабыз икән инде, ул эштәге авыртуны баса. Һәм кайбер кешеләр инде белмичә шушы бармагын инде авызына тыгып, кысык чыгарып
кысып чыгара. Менә бу белә торып инде кысык чакыру ул уразаны боза, аннулировать итә, моның өчен каза кылырга кирәк. Әмма үзең авыртып, үзеннән үзе чыкты икән, бу уразаны бозмый, бу сүзләргә дәлил булып тора. Абу Дауд җинтында килгән хадис, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи "Мен зараху qay'un ва хуа саим фалейса алейхи qadadi". Кемдә кем инде дә менә бу ураза вакытында инде кысыга килде икән, кысып чыгарды икән, аның уразасы инде бозылмый, һәм аңа каза да кыласы юк. Ва ин истаqa фалияqdi. Әгәр дә инде үзе чакырды, үзе менә кысыны таләп итте икән, инде шулай бит инде үзе чыгарга тырышты икән, һәм чыкты икән, бу вакытта инде шушы каза кылырга тиешле була инде. Һәм уразаны боза, ураза тотырга ярамый, харам булып тора. Монсы инде безнең хатын-кызларга кагыла. Ул да булса, менә бу хайз каны килү яки нифас каны, ягъни после родовой кровотечения диләр бит, бала тапканнан соң күп итеп безнең 30 яки 40 көн кан килеп тора. Менә хатын-кызга шушы нифас каны вакытында һәм инде шушы хайз месячный вакытында инде ураза тотырга, намаз укырга харам булып тора. Әгәр дә инде менә уразага керде, бу кан килә башлады икән, хайз каны инде, все, ул хатын-кыз ураза тотудан туктарга тиеш. Чөнки аңа мондый вакытта ураза тотырга ярамый. Һәм менә бу бөтен санап киткән гамәлләр уразаны боза, әгәр дә без моны инде белә торып эшләсәк кенә. Менә бөтен шушы санап киттек бит гамәлләр. Бу бөтенесе уразаны боза, әгәр дә без белә торып эшләсәк. Әгәр дә онытылып, ялгыш эшлибез икән, бу уразаны бозмый. Пәйгамбер моңа дәлил булып тора. Муслим җинтында килә торган хадис. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте: "Мен насия ва хуа саим фаакала ау шариба", кемдә кем ураза вакытында ди, ашаса, эчсә ди, һәм шушы ашау өчен эчсә ди, оныткан хәлдә ди, онытылып ашаса, эчсә ди инде, فَلْيُتِمَّ صَوْمَهُ, ул уразасын дәвам итсен ди, فَإِنَّمَا أَطْعَمَهُ اللَّهُ وَسَقَاهُ, дөреслектә Аллаһы Тәгаләне ашатты һәм эчертте ди. Һәм шушы хадискә таянып галимнәр әйтте инде, нәрсә, әгәр дә кеше онытылып ашады, эчте икән инде, онытылып шушы инде бер витаминны укол кадап куйды икән, инде кеше хәл кертимәле дип инде, бу уразасын бозмый. Бу уразаны боза белә торып эшләгән вакытта гына. Һәм шул вакытта каза да кылырга кирәк. Һәм тагымны әйтеп китәргә кирәк, теш алдыруларны әйттем. Кан мәсьәләсе менә искә төште. Шулай кан алдыру, хиҗамы ясату. Абу Ханифа мазхабында кан алдыру, хиҗамлар ясату уразаны бозмый. Калган галимнәр әйтә, калган мазхабта алар әйтә, хәерлерәк инде тыелып торганы, авыз ачканчы, ифтар кылганчы инде яки ураза вакытында теге хиҗамы ясатудан диләр инде. Алар әйтә икән, ураза вакытында инде хиҗамы ясаттым. Без әйтәбез инде ураза бозылмый, уразаң дөрести, әмма инде ураза вакытында хиҗамы теге кан алдырсам буламы дип, яки донорство күбитеп кан бирәбез ди, киңәш бирәбез ди, инде тыелып торгач, чөнки бит инде кан алгач хәл бетергә мөмкин, шулай бит. Хәл бетеп теге уразаңа зыян килергә мөмкин, син шыдый алмыйча ашап та куярга мөмкин. Шул нияттән инде хәерлерәк ди, хиҗамны инде теге авыз ачканчы тыелып торган инде. Теге анализлар бирү анда, теге бармактан алдыру яки каннан теге анализлар бирәсе була икән инде, төрле медосмотрлар үткәндә монда проблема юк, бу уразаны бозмый. Һәм әле уразаны тагын боза, әйтергә онытканбыз, тәмәке тарту. Шурбу духан диләр бит инде араблар әйтә, тәмәке тарту, шушы төтенләтү, кальяннар тарту инде булар. Беренчедән әле бу харам булып тора. Шулай ла тaqtulu anfusakum ди Аллаһ Тәгалә, үз-үзегезне үтермәгез ди. Ягъни үз-үзеңә шушы зарар китерү, үз-үзеңә шушы агылу матдәләр кертү, шул сигарет булсынмы, наркотик булсынмы, теге эчемлекләр булсынмы, анда градуслы инде, бу үз-үзеңә зыян салу. Динебез тыйды үз-үзеңә зыян салуны. Һәм бу әле харам булып тора. Кайбер кешеләр макрух дигәне. Юк, галимнәрнең дөрес фикере буенча ул харам. Чөнки менә бу электронный сигаретлар куллану, бу уразаны да буза, бу харам да әле. Рамазан аенда гынах та эшли, Рамазан аенда бит без гынахлардан тыелырга тиешбез. Шулай бит. Бу әле гынах та эшли, әле уразасын да буза, чөнки
сигарет тарту, bu электронный сигаретлар инде, булар бөтенесе инде уразаны буза. Һәм гомумән күп итеп төтен сулаулар күп итеп төтен булган җирдә белә торып төтен сулаулар, галимнәр әйтүе буенча инде белә торып төтен сулау, төтен арасында туру уразаны бузады, чөнки ул бөтенесе эшкә керә. Күрә сакланырга кирәк шушы төтенле җирләрдән. Шулай ук галимнәр әйтә, уразаны шулай бузадылар, борынга бу капля тамчылар салу. Борын тыгылганда салабыз бит инде. Чөнки ул ишебезгә керә. Шуңа күрә борынга борын тыгылганда инде бу капленос диләр, аны тыелып торырга кирәк. Авыз ачканча, ахшам намазыннан соң, авыз ачкандан соң, ифтардан соң салчак инде хәерлерәк. Һәм шулай гали шуңа да таяналар галимнәр. Менә Пәйгамбер саллаллаху әйтте, Абу Дауд җинтында килгән хадистә, "Ва балля фи истинша илля ан такуна саиман", ди. Менә без бит тәһарат алганга борынга суны кертәбез. Шулай бит. Пәйгамбер саллаллаху әйтте, менә тәһарат алганда сөннәт булып тора, эшкәрәк, тирәнрәк итеп борынга су алу. Сөннәт булып тора. Әмма илля дә мәгәр уразадан тышты. Ураза да булганда борынга бик каты су эшкә суырырга ярамый. Монда яртысы җиренә генә кертеп, нитеп чылатып алырга кирәк борын эшләрен инде. Эшкә үк суырырга ярамый. Чөнки эшкә китә икән, ул безнең ашказанына төшә, шуның белән инде уразаны бузырга мөмкин. Шуңа күрә менә борынга шушы тамчылар, каплялар салудан инде тыелырга кирәк. Менә шуңа күрә бу гамәлләрдән инде сакланырга кирәк. Менә күзгә салу бу инде уразаны бузмый, чөнки күзгә салынган дару ул ашказана керми. Майзлар, төрле бит инде шкый торган дарулар бар, шулай бит инде майзлар, кремнар, булар шулай ук ашказана керми, уразаны буза, ишебезгә керә торган гына әйберләр. Яки кыш-куәт бирә торган, чөнки майзлар, алар бит инде теге тирене яхшылатыр өчен анда яки анда берәр җир яраланды икән, шу җиргә бер нәрсә яраны басыр өчен инде сылап куябыз. Булар бөтенесе дә инде нине уразаны бозмый. Һәм шушы гамәлләр нәрсә безнең уразаны боза, һәм нәрсә бозмый. Менә шушы кыскача гына булды. Әгәр дә без шушыларны кулланып инде уразабызны тотабыз икән, шушы нәрсәләрдән сакланып, безнең инде Аллаһ Тәгалә өметләнәбез, Аллаһ уразабызны кабул кылыр дип инде. Менә бу кыскача гына мәгълүматлар булды. Кайсысын без кулланырга тиешбез? Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә шушы уразаны боза торган гамәлләрдән сакланып, уразаны тотсак, безнең инде уразабыз әҗерле булыр, гөнаһлардан да тыелсак инде кабул булыр һәм аның әҗерен күреп кыямәт көндә инде шатланышырбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә уяу булырга, гафил булмаска, шушы ураза боза торган гамәлләрдән инде сакланырга насыйп итсен. Субханакалла ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول